Blokları şap. Sizde ormanlar yok ama. Ormanlar yok. Boşum. Şulay итеп 2 saat yarımda biz Buxaraga kelib yetdik. Mesela birinci впечатление var şimdi Bukhara'da. Kızdıra uf. 36 bu sefer. 36? İyi. Офигеть. 36 градус bunda. Bratцы. 36 градус Bukhara. Bizde qor yotadi. Qor yok mu? Qor. Hozir tatarlarning o'zbeklar bilan сөйләшкәнен тыңлап китегез. Сөйләшеп аңлашып була. Sizlarga yok ki metan? Sizda gaz bor. Metanmi? Propan. Пропан да бар. Metan. Метан S. Metan опасный тут. Yo'q. Napasing yo'q. 94 so'y boshiga metan bo'ldi. Kichrak. Kichkina. Maktab, shkola. Maktab bizda da maktab. Albaraka tort sotadi, tort. Bereket. Tortlar. Sizga zo'r samsa bormi? Bu, Var. zo'r somsa. Zo'r samsa. Anisi adamın Pulini demoqchimisiz? ha? Pulimi? Pulmi? Ay, ko'pmi turadi? Ay. Puli. 20 ming. 20 ming. Zo'r. To'sa samsa, zo'r. Менә монда искә алып китегез. Бер белмәгән кешеләр колясканы күтәришергә ярдәмгә киләләр. Менә хаклары караңыз. Дуслар. Суп, лапша 20. Olay 30. Şey. Менә дәсе картамен дә түләп була диген. Менә ал. Фото безнеке. Карагыз инде отель забронировал мин сезгә. А? Марьям, смотри. Нравится тебе отель? Шикарный. А? Да. Ассаламу алейкум. Бүлмәбез гади генә иде. 3 кровать, телевизор, холодильник и санузел бар иде. 5 көнгә 14 меңгә төште. Ана безнең отель. Менә мотор җир кырында торабыз. Ансамбль Бахавуддин, Нәкъштаб, Нанби дигән җир. Бу якта да мотор җирләр. Малай, как всегда, кепка кимей. Шул ук көнне без ПНФЛ эшләргә дәүләт хезмәтләре мәркәзенә киттек. Да үзең белән загранпаспорт кына кирәк. ПНФЛ ул безнең СНИЛСның аналогы. Ул Үзбәк банкында карта ачтырыр өчен кирәк. Ел буенда бер абзый черешня сатып тора. Якынча 1 килосы 300 сумга төште.
Sizga 1 kilomi? Ay, oldu. 1 kilo bizga. Mayli. Uni hover kan ana barga ni. Ko'p bo'ldi. 40'a bireyince. 40'ка бирмәде. Бабай кысмыр булып чыкты. Но черешница тәмле булды, свежий булды. Эх, Бухара урамнары. Җәяү атлый торгач килеп җиттек отельгә. Кичке ашка кафе Ләби Хауска керергә булдык. Бу кафены сезгә дә тәкъдим итә алам. Ну, крыша же. Да. Если бы что-нибудь там другое было, или вообще бы... Кичке аштан соң җылы киемнәрне отельдән кереп алдык та бераз йөреп керергә булдык. Я поимел, тряхнул и тройной красотой. Чыгу белән отель каршысында миллион сувенир саталар. Нәрсә генә юк монда. Nereye yıkılasın mı? Шулай итеп, озак йөрмәй, иртәгә экскурсияга барасы бар дип киреп яттык. Город чем живет? Город живет насчет туристов. Только туризм. Да. А хлопок, фрукты, Фрукты, все есть. пшеница. Основной насчет туризма. Бу малайның исеме Азиз була. Аны без 3 көнгә гид итеп яллаган идек. Төгәлрәге без Алины яллаган идек. Тик менә кызганычка каршы ул безнең белән бара алмады. Күзгә төтен җибәреп, үзенең урынына шушы таксисны безгә китереп китте. Восток тело тонкое, дуслар. Менә шулай була икән инде ул. Азиз, что за место, скажи? Здесь Бахауддин Накшбанд, религиозный деятель. Религиозный деятель. Да. Ладно. А там что, могилы? Могилы, да. Бая бардың красавец. Башыңа дейлемейсің біреу? Билейін. Бу тарихи архитектурный комплекс Каган районы Касри Арифон авылы янында урнашкан. Исемің ничек? Ады? Подождите, я вам это на месте. Ты замужем? Вот кольцо, да? Смотри, кольцо у тебя побольше, чем у меня. Ох ты, муж, видать, крутой у тебя. Богатый? Каранынды, прям. Козак. Это все золото, да? Алтын мı? Прям такая крутая.
Муж у меня за границей. Қойда? Где? Нереде? А? Америке? Сразу видно. Мы сразу поняли, что сен Америкадан. Муж. Мәриям, ана қара, муж Америкада. Мужы такого ищи өзіңе, чтоб Америкада болсын. Алпадағы. Сама поедешь Америкаға. Казанского? Американцы. Нет, Казанского. самая будет татарка, а самый будет у меня муж. Знаете, каким? Будешь... Армянский. Армянским будет? Ох ты! Ташкенттан демек сразу қалған сөзі. А? Айтсек, что Ташкенттан. Я выберу не армянского мужа, а знаете какого? Салам алейкум. Арис, мен өзбектілік көп, оказывается, ішлеймеген. Былай тұрып. Алар шылай оларын ерекке қоялы. Эмир, имам, Куликхан, Дакхмас. Эмир, имам. Тетовник мұнда өсе. Шелковица. Ең сауап бұл. Нәмеке? Дай мне. Айда. Тетовник? Да. Ана алып бере қашан. Татарстаннан біз? Татар. Татарстан. Бізде мындай өсмей. Татарстанда малина, смородина. Yo'q, qizchaning ismi kim? Қызның исімі Мәриям. Maryam, Bibi Maryam. Мәриям. Bibi Maryam. Малайнықы Кәрим. Вы Татарстан, да? Айы. Айо. А сіз Өзбекстаннан? Ана қызым. Ана қызым, ол бибире. Нешік ейтірге керек? Рахмет. Мала. Ассалам. Рахмат. Тәмнім. Әйдек, онан даяна Эльмир абы елеуш. Міне мұнда мініп прям зират аша өтіп бұла. Бізге мұнсы керек мейдерін, бізге анау зданиялар керектір. И регенцы испачкала. Өтің әліге енді. Ну ты же сам сказал. Демесең. Әлі мен еще виноват, что ли? За то, что сен тутовник кошап штаныңды пішатқаныңым. Бу комплекс Дервиш ордені үзәге булып хезмәт иткән. Аның башлыгы имам Шейх Бахауддин Нақшбанд 1389 елда вафат булган. Менә шушы җирдә җирләнгән. Плюс приехали татары, да? Ага. А про Казань слышал? Да, конечно. Про татар знаешь? Да, это там в Казани у меня друзья учатся. Казань столица какой республики, знаешь? Казан? Да. Внутри России, да? Татарстана. Татарстана. Там Йошкар-Ола есть, да? По-моему. Йошкар-Ола. Там мои друзья учатся. А? Да. И еще один друг есть у меня, это в Казани таксистом работает. А в Башкирии слышал? В Башкирии тоже слышал. У меня этот был, однокурсница.
Башкирка. Башкирка, да. Каждый год туда-сюда ехал. Башкирия. Татарстан. Киләсе без барган туристический урын Бухара шәһәреннән 4 километр ераклыкта урнашкан. Ул соңгы Бухара әмиренең җәйге сарае була. Хосех, а где этот гида ты говорил, что? Вам гида надо? Не знаю, что вы 100 тысяч говорит. О, Он надо знать? 100 купму. Нет, на Регистане так же было. Безнеңчә. Да. Он долго будет рассказывать? Обо всем надо говорить. Бу сарай 3 өлештән тора. Г хәрефе рәвешендә бер катлы бина. Без монда килгәч үзебезгә гид алдык. Гидның бәясе безнең акчада 740 сумга басты. Ул гид бик озак сөйләде. Ул видеоны отдельно итеп чыгарымы. Любой нәрсә белән китәдер. Моны көтәм очень чыройлы. Лабор. Нежный, лахмасы нежный раңгы. Мрамор яхшы, миллион генә материалы. Bunisi köylek. Uzun köylek. Viskosu. Күлмәк. Köylek, uzun köylek. Платье. Köylek. Mana buradan. Halatçı, grupçası bular. Rementi ham bor. Bular 250. 200'dan beraman bularni. 200 мең безнең акчада 1000 ярым була. Бу апа кыйбатрак сата. Мондый күлмәкләр безнең акчада 1000-1200 тирәсендә йөри. Бу мизгелдә безнең гид кавын, карбыз ашый торган калак күрсәтә. Отравим только вот все светло было. Лампа Аладдин. Ну, я сейчас это аромаламп можно использовать. Да. Чорбакип? Да. Это что такое? Это 4 бакера. Бакир это кто? Тоже религиозные человеки. Там. Шейхи. Шейхи? Да. И что там, похоронены или что? Да. Тоже похоронен? Тоже зират? Да, тоже зират. Там тоже платный махбат. Платный? Нет, там точно весь платный. Киләсе безнең маршрут Чорбакыр дип аталган җиргә булды. Чорбакыр 4 абый дип тәрҗемә ителә. Бу Бухараның иң абруйлы Джуйбари династиясенең гаилә некрополе булып чыкты. Ул 1000 еллар буена кечкенә шәһәрчек зурлыгына үскән. Некрополь ул үлгәннәр шәһәре дип тәрҗемә ителә. Моңа карамастан монда бик күңелле булды. Бер абзый чыгып безнең белән күгәрченнәр ашатты. Бик кызык булды. Bir. Bir, nereden bir? Sizga Ay, menga mi? Ay, rahmat. Siz o'ylang. O. Qo'rqma. Qo'rqma. Вот так. Rustam. Meni boshqa o'tirdi. Voh. Ay, lala. Ay. Вот так. Of, ağırtıra kurmasın, ağırtıra.
Ha gördüm. O zaman hamma gidelim. Hamma gidelim. Bunu karan, bunu karan. Kazakistan'da mısın? Kazakistan'da. Yok, Tatar'stan Tatarlar. Oho. Сейчас. Пусть. Ana, al kızım. Смотрите, боец, а? Мак, она, ищай. На, бей. На умадасın o. Ne cuma ne umадасın? Держи на ладошке, кızım, на ладошке держи. Наклонись, утыр, кızım, утыр. Утыр. Şatladı ha. Of, ağırttıra kızım. Мечо. Қолдан al. Вот смотри, вот она не боится, вот, смотри, вот. Yok, o ne bit, смотри. Вот она не боится, а ты боишься. Вот. Бүгенгә бу азакынчы урын булды. Без кайтырга чыктык. Персики уже май, июнь, да? Кичке ашны шунда ук Ләби хауста ашадык. Biz Tatar'stan. Мәрьям белән Кәримнең машинада йөреп күңелләре буш, кереп яттык. Рәхмәт бу видеоны караганыгыз өчен. Бухараның 2 көне шуның белән тамам.